Әлхәмдүлилләһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лах ва ашһаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Пәйгамбәребезнең сахих хәдисләрен укуны дәвам итәбез. Һәм безнең э, намаз бүлеге һәм чиратта хәдис 574 хәдис Ан Салим ган ибн Умар. Салим ибн Умардан хәбәр итә. Кала кунту гуламан шабан газабан фи ахди расули. Ибн Умар, ягъни э, Умар ибн Хаттабның малае Ибн Умар хәбәр итә. Ибн Умар хәбәр итә. Мин ди бер өйләнмәгән яшь егет идем ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям вакытында. Фәкунту абайту фил мәсҗид. Һәм мин инде э, күп мәчеттә куна идем ди. Мәчеттә куна идем ди. Фәкана мин фәкана ман раа минна ру'ян э, якуссуха аля наби саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм инде безнең арада, ягъни берәребез ди төш күрсә, шул төшен Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям сөйли иде ди. Факульту һәм көннәрдән бер көнне мин әйттем. Кем әйтә? Кем әйтә? Кем турында бара? Кем әйтә? А? Ибн Гумар әйтә, әйе. Һәм Ибн Гумар әйтә, факульту Аллахума ин кана ли гиндак хайран, матур итеп утыра. Кана факульту Аллахума ин кана ли гиндак хайран фаарини ру'я югаббируха лин наби саллаллаху алейхи ва саллям. Шунда Ибн Гумар әйтә, эй, эй, эй Аллаһ ди. Эй Аллаһ ди. Әгәр миндә синең каршында берәр хәерлелек булса ди, Миңа бер төш күрсәтче, мин аны пәйгамбәребезгә сөйләп бирер идем, ди. Мин аны пәйгамбәребезгә сөйләп бирер идем, ди, һәм ул миңа аны юрар иде, ди. Фанимту фараайту малакайни атаяни фанталака би. Һәм шунда Ибн Гумар йоклаганда төш күрә. Төш күрә әйтә, минем янга ике фәрештә килделәр һәм мине каядыр алып киттеләр, ди. Фәләкихума мәләка ахар. Һәм шунда безне икенче бер фәрештә очратты. Факала лима ләм тура. Һәм шунда бу фәрештә әйтә Ибн Гумарга, курыкма, ди. Фәнталака би иләннар. Һәм шунда алар мине утка алып киттеләр. Ягъни инде җәһәннәм утына. Фәйзә хия матвиятун катайил бир. Һәм шунда Ибн Гумарның утның авызын кое шикелле түгәрәк икәнен күрә. Ягъни утның авызын кое шикелле түгәрәк икәнен күрә. Ва иза фихи насун кад гарафту багдухум. Багдахум. Һәм шунда утта мин кайбер белгән кешеләр бар иде ди. Ягъни утта газапланучы, ягъни инде Ибн Гумар вакытында яшәгән һәм аның вакытында үлгән кешеләрне күрә кайда? Я инде яшәүче кешеләрне күрә, Аллаһ Тәгалә күрсәтә аларны кайда? Утта буласы кешеләрне күрә кайда? Һәм утта мин кайбер кешеләрне күрдем ди, һәм мин аларның кайберләрен белә идем ди. Фәахазу би зәтәл ямин. Шуннан соң мине фәрчеләр уңга таба алып киттеләр. Фәләммә асбахту закарту залика ли Хафса. Һәм мин йокымнан уянгач бу төшемне Хафсага сөйләп бирдем. Кем ул Хафса? Ая, Хафса ибн Гумарның апасы. Кемнең хатыны ул? Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям хатыны. Һәм Ибн Гумар йокысына торгач бу төшне Хафсага сөйләп бирә. Фазагамат Хафсату аннаха qassatha ala Расулиллахи саллаллаһу алейхи ва саллям. Шунда Хафса бу төшне Ибн Гумарның төшен кемгә сөйләп бирә? Пәйгамбәребезгә сөйләп бирә. Факал, шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, инна габда раҗул, инна габдаллахи раҗулун салих. Чынлыкта Габдуллах, Габдуллах кем ул? Ибн Гумар. Чынлыкта Абдуллах салих, раҗулун салих, ягъни игелекле, игелекле кеше ди, игелекле, диндар кеше. Ләү кана юксиру салата минәл-ләйл. Эй, ул ди төнге намазларын арттырса иде ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, эх, Ибн Гумар төнге намазларын күбрәк укыса иде ди. Фақал факана Абдуллахи юксиру салата минәл-ләйл. Һәм инде бу хәдисне э, бу хәдисне тапшыручы әйтә, шуннан соң Ибн Гумар төнге намазларын күп итеп укый иде ди. Шуннан соң Ибн Гумар гомер дәверендә төнге намазларын Күп укый торган булган. Абдуллах ибн Гумар бу хәдистә Абдуллах ибн Гумарның дәрәҗәсе. Шулай ук төнге намазның фазиләте. Шулай ук Сәлим әйтә, шушы вакыйгадан соң ди, Ибн Гумар төннең бары тик әз генә өлешен йоклый иде ди. Төннең бары тик әз генә өлешен йоклый иде ди, башка өлешен нишли торган булган? Төнге намаз укый торган булган. Шулай ук Ибн Масхуд радияллаһу анху хәбәр итә, оннан соң. Ягъни төнге намазның төнге намазның фазиләтләре, төнге намазга килгәндә, бу монда инде әлбәттә ястү намазыннан соң иртәнге намаз арасында булган төндә укыла торган төнлә укыла торган сөннәт намазлар турында сүз бара. Сөннәт намазлар турында сүз бара. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям күбесенчә бу намазларны ничә рәкәгать укый торган булган? 11 рәкәгать укый торган булган. 11 рәкәгать укый торган булган. Төнге намазның фазиләте бик зур. Төнге намазның фазиләте бик зур. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бер хәдистә әйтте, фарыз намазларыннан соң иң яхшы намаз ул нинди намаз? Ул да булса төнлә укылган намаз. Фарыз намазларыннан соң иң яхшы намаз ул да булса төнлә укыган намаз. Шулай ук Ибн Масгудтан хәбәр ителә. Кем дә кем әгәр төнге намазга тормый икән, ягъни төнлә кичтән ястүдән соң ятып фәҗр намазына кадәр уянмый икән, шайтан аның колагына үзенең йомышын үти. Шайтан бу кешенең колагына үзенең йомышын үти. Шулай ук Абу Хурайрадан радияллаһу анху хәбәр итә, хәбәр ителә, әйткәнемчә, Муслимдә килә, 1163 хәдис, фарыз намазларыннан соң иң яхшы намаз ул да булса төнге намаз. Шулай Аиша радияллаһу анха хәбәр итә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям төннең беренче өлешендә йоклый торган булган. Төннең беренче өлешендә йоклый торган һәм өченче өлешендә торып төнге намазларын укый торган булган. Бу хадис Бухарида 1146 санда хәбәр ителә. Шулай ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Муслимда 1179 хадис, әгәр сезнең берәрегез төнге намазга торды икән, ике җиңел рәкәгатьтән башласын диде. Ике җиңел рәкәгатьтән башласын диде. Шуңа күрә син, мәсәлән, төнлә торып төнге намазны укырга телисең икән, мәсәлән, 4 рәкәгать, я инде 5 рәкәгать, мәсәлән, я инде 7 рәкәгать, я инде 9 рәкәгать, я инде 11 рәкәгать укырга телисең икән, ике җиңел рәкәгатьтән башла. Ягъни син ике беренче ике рәкәгатең кыска гына булсын. Ягъни кыямың да, басып торуың да кыска булсын, рукуың да кыска булсын, сәҗдәң дә кыска булсын. Ә инде калганнарын инде озынрак укый, укый, укый аласың. Шулай итеп, бу нәрсә? Бу төнге намазның фазиләте. Һәм инде Ибн Гумар шушы Пәйгамбәребезнең шул сүзләрен ишеткәннән соң, төннең бары тик бәләкәй генә өлешен йоклый торган булган. Йоклый торган булган. Һәм инде шушы барлык мәсьәләдә, шушы төнге намазга да килгәндә, иң мөһим нәрсә ул нәрсә? Иң мөһим булган әйбер нәрсә ул? Ул дәй, ничек була? Дәймин, дәймин, постоянство ничек була? Дәймән булу. Даими рәвештә уку, әйе. Бу намазны даими рәвештә, мәсәлән, кайсы көнне бер көнне торып 7 рәкәгать укып, иртәгә торып, мәсәлән, 11 рәкәгать укып, аннан соң 3 көн укымас, укымыйча йоклап ятып, алай алай дөрес түгел. Даимилек кирәк. Мәсәлән, бер көнне торып 7 рәкәгать, бер көнне торып 11 рәкәгать, аннары 3 көн укым, укымаганга караганда, көн саен торып 2 рәкәгать уку хәерлерәк. Көн саен торып 2 рәкәгать уку хәерлерәк. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһ каршында иң яраткан гамәл ул нинди гамәл? Даими рәвештә башкарылган гамәл. Даими рәвештә башкарылган гамәл, Аллаһу алем.